Исәннәрмесез, саулармысыз, Яңа Гасыр телеканалын яратып караучы дусларыбыз, эфирда кулинар шоу Кызган Казан. Әйе, дуслар, киләсе минутларда Казанны да табаларын да кыздырабыз. Шулай булгач, мин Ләйсән Гимаева. Һәм мин Булат Бәйрамовтан сәламнәрне кабул итеп алыгыз да һәм без башлыйбыз. Карале, башлыйбыз дигәннән син бүген үзеңә кемне чакырдың соң ярдәмгә дип әйтим әле мин? Эй, матурым, борчылма, мин үз яныма да, синең яныңа да кунакларны чакырып куйдым инде. Минем өчен дә? Әйе, синең өчен дә. Ну, яхшы, кемнәр инде алар, әйдә әле, әйт әле. Беләсеңме, алар әле күптән түгел генә туйлар уздырган, гөрләтеп матур пар булып яши башлаган. Ну? Кемнәр дип уйлыйсың? Кемнәр инде, кемнәр? Винарис Ильегет һәм Лилия Хәмитова. Каршы алыгыз, Винарис Ильегет, Лилия Хәмитова, безнең популяр җырчыларыбыз. Матур парочкабыз җитәкләшеп керәләр бит алар. Саулармысыз, сәлам, Винарис. Сезне күрүебезгә без бик шатбыз, сәлам, Винарис. Юк, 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 бүген алай түгел, сез әнә теге командада, син минем командада, яме? Әйе, без бер команда. 20-25 минутта хатыныңнан аерылып торасың инде, яме? Менә без аларга мендарак килде, без аларга каршы артны куеп шып торабыз. Көрәшәбез бүген. Лилия Хәмитова. Тапшыруыбызның шарты буенча без менә бу егетләр командасына каршы ярышачакбыз. Һәм безнең барыбер победительләр буларбыз. Ну, карарбыз инде, карарбыз. Мактамыш тор әле син. Карарбыз, карарбыз, әйе. Һәм безнең кухнябызга тәмле ризыклар пешерүче аш-су остасын чакырабыз безнең уеныбызны хөкем итәр өчен. Каршы алыгыз, Миннәхәт Хәсәнов. Хәерле көн. Ай, саулармысыз? Исәнмесез, Әйе, саумысыз, Без әзер, әйтегез. Бу конвертта сез пешерәсе ризыкның фотосурәте. Так. Шулаймыни? Аны карарга ярамый бит, димме? Бер дә ярамый. Безгә булардан нәрсә пешерә кирәк бүген, әйме? Әйе. Ашабызмы, Лилия? Бер, ике. Да-да-да-да. Алла, субханалла, машалла. Менә шушы Яраткан ризыклар, бәрәңге дә бар, ит тә бар, йомырка да бар, суган син ашыйсың, мин аны ашамыйм, сапшыйм. Так. Бу бер сорау, бер генә сорау. Бу он бит, әйме? Ие, он. Бу бер ризык булырга тиешме? Монда ике ризык. Юк, бер генә. Бер генә ризык. Булды, Миннәхәт, рәхмәт. Шушы ингредиентлардан әзерләнгән. Менә карагыз, бу иттән бәрәңгене бергә кушырга кирәкме? Юк, юк, юк. Бер ризык булырга тиеш. Бер ризык булырга тиеш монда бөтенесе дә. Юк, булды, Миннәхәт, рәхмәт. Все, рәхмәт. Күрешербез Бик рәхмәт, Миннәхәт, менә шулай. Әйе, Миннәхмәт, сиңа бик зур рәхмәт. Лилия, Ләйсән, нәрсә пешерергә булдыгыз, әйдә, без сезне Без әле уйлыйбыз. Уйлыйбыз, уйлыйбыз. Сез монда көндәшләр. Серләшмисез. Мин моны эшләгәнем юк, беренче тапкыр. Мин башыма килдеме? Камыр ясыйбыз да, ит бәрәңгене җәябез дә, әйме? Өстенә камыр сыек итеп сибәбез. Монысы бер вариант. Ә икенче вариант, башта камырны аска куябыз. Өстенә бәрәңге белән ит. Бәлеш инде, ну, имеш, бәлеш. Бәлеш түгел инде. Бәлеш. Әйе, ялкау бәлеш. Әйе, ялкау бәлеш була инде. Эшләсәк буламы? Миңа калса, ул беләсеңме, йомырка белән булса. Әйтеп кара. Теге запеканка формасы ясаса. Ну, яхшы, әйдә, шулай булсын. Слой-слой теге. Катлам-катлам бит. Булды. Без аңладык. Ә сез? Аны белә потом. Без сезне ишетеп тордык. Күптән түгел генә. Аны да син аны өйдә пешердең шул. Әйдә, сөйләгез сез нәрсә. Так, Лилия. Юк, икесе дә берсе Кстати, була. күрмәдем син аны ничек пешкән. Мин аны ашадым. Бер төрле ризык булырга тиеш түгел. А, да, бер. Әйе, әйе. Ну, булса да ярый. Әйдә, Лилия, Кызлар, значит, сез вариант. запеканка, да, ясыйсыз? Менә Лилия Юк, без әйтмәде бит әле. запеканка Хәзер әйтә, көтеп торыгыз. Юк, запеканка дип мин күз алдыма китердем. Менә ризыкларны күргәч бит инде хәзер күз алдыңа китерәсең. Нәрсә әзерләргә була, вариантлар. Иң тиз була торганы хатын-кызга инде шулай бит. Ул тиз булырга тиеш. Тиз булырга тиеш, тәмле булырга тиеш. Бу инде запеканка формасы, дөрестән дә заливной пирог иттереп эшләргә була. Ну, хәзер инде без бит сез нәрсә эшләгәнегезне. Сезнең нәрсә эшләгәнне белгәч. Без шуны эшлибез, әйе, заливной пирог. Сез инде, шуңа күрә инде без инде сезгә ул өстенлекне бирәбез. Чөнки сез ир-атлар. Һәм сез нәрсә эшлисез? Без бүтән төрле нәрсә әзерлибез. Бүтән төрле нәрсә. Может быть, без тоже бүтән төрле ясарбыз. Әйтмисез? Әйтмибез. Яра. Эш алай ярамый. Борчылма, Винарис. Эш барышында барысы да күренер. Әйдәгез, башлыйк. Тапшыруыбызның генераль спонсоры Кукмара металл савыт-саба заводы. Әлеге шәп табаларны, казаннарны, кәстрүлләрне аларның фирменный кибетләреннән ала аласыз, яисә интернеттан заказ бирегез дә өегезгә китереп бирерләр. Кызлар, җегетләр, Винарис һәм Лилия, карагыз әле. Безнең беренче уеныбыз бар. Уен дип инде беренче бәйге. Татар халык мәкальләре дип атала. Без аның беренче өлешен сезгә укыйбыз, ахырын сезгә әйтергә кирәк. Иписез, тозсыз аш ул нинди аш? Иписез. Иписез, тозсыз аш? Татар халык мәкале. Ул авыл ашы. Авыл ашы. Юк, иписез, тозсыз аш ул ярты аш ди. Ну, аш түгел инде кебегрәк мәгънәдә. Йөртмә ярты аш. Әйе, ярты аш. Шуңа күрә ипи кирәк, аңлыйсыңмы? Бульон инде. Әйе. Юк, Озак кайнаган аш нинди була? Лилия Хәмитова. Озак кайнаган аш. Озак кайнаган аш. Кара миңа. Тәмле була. Тәмле була. Әлбәттә. Сагыз чәйнәп нәрсә чыкмас дип әйтәләр. Сагыз чәйнәп. Нәрсә чыкмас? Менә, менә, а? Сагыз чәйнәп май чыкмас. Май чыкмас, дөрес. Афәрин. Кара нинди акыллы кеше икәнсең, ә? Әйе, бигрәк, особенно татарча белмим бит инде сезнең кебек матур итеп сөйләшә алмыйм да. Менә кара, Лилия Хәмитова. Кеше турында шулай дип әйтәләр гадәттә, әйме? Эй, аннан он суы да, тоз суы да юк. Молодец! Ну, конечно, Лилия Хәмитова ул бит педагогическийны бетергән кеше. Ну, ә син нәрсә бетердең? А мин Күрдеңме, нинди акыллы кешегә өйләндем син. Нинди оста синең хатының. Чикерткәдән курыккан басуда иген. Чикерткәдән курыккан кеше. Мәсәлән, басуда бар чикерткә, кузнечик. Әйе. Әйе. Менә чикерткәдән курыккан кеше басуда игенне, иген. Иген ул ипи дигән сүз. Әйе, нишли? Ашамый. Ашамый, молодец. Ашамый, әйе. Уланы үстерми анда. Иген икмәс дигән мәгънәдә. Дөрес. Короче, син проиграла, Лилия. Балны башта балчы. Балны башта балчы. Аннарсын нәрсә? Балчы нинди? Бу бит инде. Раз, два, три, все. Все, все, раз, два, три. Юк инде, какой раз, два, три. Балны башта балчы. Балчы ашап карый. Әйе, молодец, хатыным акыллы. Конечно. Ну, татар халык мәкальләре буенча җиңүче Лилия Хәмитова. Ура! Бер җиңү безнең. Дигән була бит әле ул. Мин исән чагында өйләнеп калдым. Кайт әле, кайт егә. Я, өйләндегез инде. Сез ничек гомумән очрашып йөрдегез? Булдымы соң очрашулар, юкмы? Без бит дус булып, дус булып 25 ел дус булып йөрдек. Әйе. 25 ел дус. Ну, Винарис. Син анда кунакта булганың бармы Лилияләрдә? Шаккаттыргансың син. Ничек булмадым? Ул безнең өйдә булды, мин аларның өендә. Гел без аралаштык. Дуслар инде. Дуслар без. Дуслар. Шуннан кемнәрдән бер көнне Винарис ярар, син уйладың, уйладың да кара әле. Күпме була йөрергә? Дигән бар бит. Буйдаклар йөри картаеп өйләнергә кешелек. Гармуннарда уйнаучының авызын ачса теше юк. Теш кыелып беткәнче. Ни диләр? Теш кыелып беткәнче өйләнергә булдың инде дип. Мин дә әйтәм, озак уйлап тормадым, әйтәм, тукта. Юк дигәнче әйтәм, юк дигән саен юк була. Әйе дип әйтеп кызык итеп әле үзен дип. Әй, нәрсә эшләр икән дип. Нишләр икән бу? Мин курыкмадым. Мин башта мин аптырашка калдылар. Юк, Лилия туктат. Аптыратып Анда бит калдырмын. синең туганнарың юк ул бәйрәмдә. Син туганнарыңа кемнәреңә әйттең? Туганнар юк. А, юк. Менә үзең якыннарыңа, гаиләңә ничек әйттең анда? Гаиләгә инде анда шалтыратып әйттеләр. Гаилә иң беренче гаилә белдеме? Өйгә кайттым менә малай. Мин бит әле аны ярым әйтәм. Уен көлке белән булды инде бу. Шуның белән әйтәм. Онытылыр, әзәзләп, анда, какой анда бит. Какой онытылу? Иртә белән без, беләсең була, без иртә белән уяндык та без уже икебез таңда йолдыз булдык. Бөтен интернет тулы шушы информация белән. Винарис егет Лилия Хәмитовага тәкъдим ясаган. Әйе, без үзебез дә әле башта аңламадык. Нәрсә булып беткәнен. Мин Арчага кайтып киттем. Әйе. Кайтты бит ул. Арчада бөтен туганнарым килә башлады. Вот, шулай иттереп Килделәр дә? Килделәр дә. Бөтенесе дә минем хәлне сораша. Ничек син ди? Юк, бу уен көлке генәдер инде, мен әйтәм, әзрәк тынычланык та шуның белән бетәр. Ә кайчан Лилия Хәмитова аңлады дөрес икәнен менә, уен түгел икәнен? Аннары инде все, бу бит инде хәзер теге ана авыздан чыккан сүз. Аккан ук кебек. Булды инде, Винарис, өйләнәсең. Булды инде. Юк, мин юк дип әйтмәдем дә. Ул юк дип әйтмәде, мин с удовольствием бергә булырбыз дип сөйләштек. Яра, а туй, туй булдымы сезнең? Туйлар уздымы? Сез берәр сәяхәткә бардыгызмы? Юк, гастрольгә чыгып. Гастрольгә сразу Себергә чыктык. Туй расходларын кем күтәрде? Миңа иң кызыгы. Мин вообще туй дигәнне теләгем юк иде. Туй ясарга. Туй ясарга әйтәм, әйдә, болай да шауладык. Күп булды шау. Юк, синдә дә беренче тапкыр, миндә дә беренче тапкыр ясыйбыз диде. Да, ясыйбыз. Мин барсын да үзем күтәрәм диде. Минем кесәдән акча вообще чыкмады. Менә чын ир-ат. Гаилә булып яшәвегезгә сезнең ярты ел булды инде, әйме? Менә гаиләдә туган проблемаларны, сорауларны ничек итеп чишәсез? Кем башта, кем муен? Әйе. Винарис башмы? Ой, менә баш кына була күрсен дим. Чөнки шушы яшемә җитеп Булат. Беренче тапкыр нормальный иттереп үземне хатын-кыз иттереп хис итә башладым. Дөрестән дә. Ир-ат җилкәсе астында. Мин кемнеңдер артыннан барам дип. Чөнки гел моңарчы бит инде. Гел үзем, гел үзем. Үзем инде, үзем юл салып, шул юлны тагын кабаттан үзем таптап бардым бит инде. Әйе, әйе. А монда инде ир-ат мәйдан. Менә син ничек әйтәсең, шулай була дип тик торам. Кит, шулай диме? Бу хәзер Винарис сөйли. Ул шулай ди дә. Әйе. Но барыбер үзенекен эшли ул. Тик әйтәләр бит, ире баш булса, хатын муен. Я, Винарис, нинди сыйфатлары өчен характерындамы Лилиянең яраттың син? Булат, беләсеңме, мин Лилияне 25 елдан артык беләм. Аның бер нинди начар ягы да юк. Кеше буларак. Ул минем өчен хатын, дус, әни дә, апа да. Беләсеңме, бер кеше дә менә Шуның сыйфат. Әйе, ул бик человечный кеше. Кешелекле кеше. Кешелекле кеше ул. Бигрәк мактау сүзләр яңгырады бит әле монда. Әйе. Винарис турында да әйтеп буламы соң? Юк, тыңлап торам да. Бас, янында хатыныңның бас. Үземә шаккатам. Юк, дөрестән дә мин бик начар кеше түгел. Юк, юк. Начар кеше түгел ул. Әле аның кебек хатын-кызларны күргәнем юк иде. Шундый матур да, чибәр дә, үзе акыллы да, әйме? Чын настоящий хатын. Беренче елны шулай сайрашасың инде ул. Менә безнең кебек 20 ел яшәп карагыз. Юк, без уже сездән күбрәк яшибез дисәм дә, 25 елдан артык. Шулайдыр, шулай. Шулай. Ярар, я. Ну, сүздә юк, сез опыт сездә. Безнең яшьләргә нинди киңәш бирәсез менә, өйләнешергә теләүче яшьләргә? Лилия, әйт әле, син матур итеп әйтәсең. Гаилә елы бит безнең быел. Гаилә елы, әлбәттә. Ну, шунысын әйтәсем килә. Без теге яшь гаилә булуына карамастан, безнең яшькә хәтле җитә күрмәгез. Әйе, аны хәтле сузмагыз. Иртәрәк, иртәрәк, чөнки әле менә безнең теге минем игезәгем бар, әйме? Алар инде хәзер ничә ел, 30 елдан артык өйләнешкән. Ул әйтә, Лилия, ну ничек шундый? Мин әйтәм, ну сезнең өйләнешкән елларыгыз инде хәзер закатка бара, безнең, мин әйтәм, рассветка бара. Шуны шикелле. Менә шунысын әйтәсем килә. Вакытында табышыгыз да, вакытында кавышыгыз да дигән. Юк, юк, аерылышу турында кавышыгыз. Без сезгә гаилә бәхете теләп калабыз. Әйе, инде 20 ел бергә гаилә булып яшәүчеләрдән, әле гаиләләрен төзеп яши башлаучыларга менә шундый матур теләкләр. Ә безнең телевизион тамашачыларыбызга нәрсә? Хәзер безнең ит монда әзер булды, әйме? Без менә бәрәңгене менә шулай тезәбез дип шулай уйлыйм, әйме? Менә болай. Алар кебек түгел инде, бераз аерыла алардан. Аерыл булсын. Менә карагыз, менә болай итеп төздек. Тә, аннан ничек анасын тиз генә әйт. Анасын өстенә Өстенә монда камыр белән сыек камыр ясыйбыз да, шалтыр өстенә сибәбез дә. И все. Бетте китте, вәссәлам. Вәссәлам генә түгел, безгә сыр бирсәләр вообще тәмлерәк булыр ул. Сыр безнең монда бүген юк, рецепт буенча каралмаган. Шуңа күрә Винарис алдагы этапка күчәбез. Безнең уеныбызның шарты бүген 2 уклау. Кулга карабыз. Әйе, уклау. Ләкин безгә монда бер уклау да җитәдер инде. Юк, юк, сугышмыйбыз бүген. Әле сез әле уклау стадиясенә барып җитмәгәнсездер дип ышанасы килә. Әлегә, әлегә. Әзердә тора ул. Уен шарты буенча 1 минут эчендә сезгә менә бу итеп уклауны кулга куясыз да. Анда хатын-кызлар җиңергә тиеш инде, алар бит уклау белән эш итә беләләр, болай иттереп. Менә хәзер менә болай ачасыз да, менә шулай димме? Һәм 1 минут менә шулай тотырга кирәк, яме уклауны, аңлашылдымы? Кемнеке беренче төшеп китә? Юк, юк, төшеп китә түгел беренче, алай түгел, алай түгел. 1 минут. Менә кара, төшеп китте ди, аңа тагын максималь секунд җыярга кирәк, мәсәлән. Яме. Кем күбрәк тотып тора? Әйе. Ул җиңүче. Аңлашылдымы? Башта менә әзерләнәсез дә әйтәсез. Булат. Секундомерны менә шулай әзерләп куясыз да әйтәсез. Булат. Юк, юк, аерым-аерым. Секундомерны Җибәр дип мин секунднарны җибәрәм, сез менә шул кулны җибәрәсез. Яме шул. Хоп, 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 хоп. Менә шундый фокус, мокус күрсәтергә кирәк. А можно әле усложнить ул конкурсны? Ничек? Җырлап тотарга. Юк. Синең катлауландырасың килә. Әйдә соң, җырлагыз. Давай, Хәмитова, давай. Әйдә, кем башлый? Бу син нидә җырын җырлыйсың алайса? Мин табам. Басма. Проигравший Әйдә, кем беренче башлый? Лилия Хәмитовага урын бирәбез. Әйдә. Сез проигравший. Әйдә, Суефа. Юк, юк, Суефа бездә шулай. Менә өч дә. Бер, ике, өч. Әйдә, тагын, тагын. Суефа. Давай, Хәмитова. Лилия Хәмитова баш. Әзерме? Әйдә. Җырларга да Нинди? Нинди дә ярый. Да. Халык җырында ярый. Винарис җырында ярый. Ләйсән Гимаева җырын җырласаң да ярый. Әзерме? Бер. Үзенекен җырлый. Тута әйтәме, мин секундны җибәрәм. Ике. Тута, я ашыкма. Винарис. Сообрази. Барыбер беренче юлына гына җырлый алам мин аны. Давай. Чүп китә ул. Ну? Әйдә, бер, ике. Әзерме? Бер, ике. Тута, Винарис, булышма. Вот так, молодец. Ага, да, да. Бер, ике, өч. Эх, дусларым, дусларым, дусларым. Лилия Хамитова, без инде сиңа теге 4,5 секунд дип торабыз, 5 секунд дип, әйме? 5 секунд булды. Винарис, сиңа ким дигәндә 6, 7, 8 секунд тотарга кирәк. Ярар. 1, 2, 3, әйдә. Эх, не получилось. 2 секундта 96, ләкин мин... Туктагыз. Ләкин мин Винариска да инде, ну 1 секунд истәп, ул 3 секунд булса да, 5-кә 3. Винарис, 2 тапкыр инде җиңелдең син. Лилия Хамитова бу бәйгедә өстен чыкты. Молодец, Лилия. Безнең дусларыбыз Суши Шоп компаниясе авыз итәр өчен тәмле хәләл роллар һәм пиццалар җибәрде. Казан шәһәре Кол Гали урамы 8А йорт адресыннан. Авыз итегез, сыйланыгыз, дуслар. Безнең һәр тапшыруыбызда музыкаль пауза бар инде. Безнең килгән артистларыбыз, җырчыларыбыз үзләренең яраткан берәр җырларын башкаралар. Яки без аларның репертуарына яраткан җырны. Давай лириканы. Ләйсән Гыймаева студент вакытта әйтик әле без гастрольләргә чыгып йөридер менә бу җырны җырлап. Әйе, Буран дулый дип җырлап йөридер. Шуңа күрә шул җырны сорыйбыз. Әйе. Ну давай. Ну, быел бу җырга 25 ел. Юбилей. Да, менә бу инде вакыт белән сыналган җырларның берсе дип әйтәсең. Халык җыры инде ул. Халык җыры инде. Менә халык җыры. Иң халык җыры. Аскар Усманов кие Гөлсәфәр сүзләре. Ләкин халык җыры. Роберт Миннуллин. Роберт Миннуллин сүзләре. Шуны җырлыйк инде. Бер куплетым булса да. Бер генә куплет. Әйдә. Алды син ак бураннарда, ак буран эчләрендә. Калдың инде бураннарның дулаган төшләрендә. Буран дулый, буран тынмый, бураны шундый көчле, ак буран эчләреннән килеп чыгарсың төсле. Буран дулый, буран тынмый, бураны шундый көчле, ап-ак буран эчләреннән килеп чыгарсың төсле. Буран эчләреннән килеп чыгарсың төсле. Ай-ай-ай, әйбәт булды бу. Лилия Хамитова. Рәхмәт, рәхмәт. Тапшырыбызның генераль спонсоры Кукмара Металл савыт-саба заводы. Әлеге шәп табаларны, кәстрүлләрне һәм казаннарны сез аларның фирменный кибетләреннән яисә интернет кибеттән заказ биреп ала аласыз. Безнең ризыкларыбыз пешеп чыкты. Безнең запеканка, безнеке табада гына пеште. Менә шулай иттереп, ә сезнеке инде Безнеке матур. Иштә, ну матур. Сездә пиштә пешергән. Беләсезме, нәрсә әйтәсем килә, Булат? Без җиңмәсәк тә, әйме? Мин нәрсә әйтәсем, тукта, нәрсә әйтәсем килә? Мин ресторатор буларак сиңа әйтәм. Кызлар алар матур итеп ясыйлар, әйме? Ә без ир кешеләр тәмле итеп пешерәбез. Менә мин дә шулай уйлыйм. Һәм Минәхәт Хасанов та шулай уйлый микән, чакырабыз. Шеф-поварыбызны Минәхәт Хасанов. Әйдә, абзый, чык. Хәзер беләбез. Әйе, әйе. Җиңүчене. Мужская солидарность дигән сүзне алмагыз, пожалуйста. Онытмагыз ул әйберне. Онытма. Менә кызларның менә шундый нәрсә килеп чыкты. Матур, матур, Матур шул. Юк, сез аңлатыгыз, аларның анда беренче катламда нәрсә? Менә, аңлат. Бәрәңге, уртасында фарш, өстендә тагы бәрәңге. Бәрәңге, фарш, бәрәңге. Ә без неке суган, фарш, бәрәңге һәм өстенә менә теге камырны, Әйе, итеп, сыек камырны салдык шулай иттереп. Просто буларның әле секретны әйтим әле, буларның пешкәне пешкән. Ярар, Винарис, курыкма син, бәлки безнеке дөрес булып чыгар. Тә конвертны карамадык. Сезнең дә сайлау мөмкинлеге бар, е мичтә Да, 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 да. Ну, без бит Шуңа Менә шундый күрә рәхмәт. инде. Сез кызлар, тем более минем Лилия ул шундый ни, бигрәк умный, уңган, булган. Уңганмы? Әйе. Күренеп тора инде, пешергән ризыгыннан әйтергә була, нинди кеше икәнлеген. Да. Я мин әхәт күрсәт инде нәрсә икәнен. Әйдә, әйдә, Зур әйдә. түземсезлек белән көтәбез. Әйдә. Безнең җиңүне күрсәтә торган конвертны ач диде. Рәхмәт сиңа, рәхмәт. No, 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 нәрсә ул, нәрсә, нәрсә, Нәрсә ул? нәрсә? Запеканка. Ну юк, аларның Тукта, бу бит ниндидер кәтлит, әйе, кәтлит, юк. Котлет түгел. Теге драникмы Это нәрсә? драниклар. Драник. Да, ну мы почти угадали. Да. Шулай бит. Безнең как раз итебез уртада. Юк, Итләре уртада. Лилия әйт, сөйләде ул турында картошканы теркада Әйе, натереть әйе. дип. Эх, мин аны уйладым Мин аны драник терканы итеп күргәч ясарга. әйттем. Но Кара әле Но, 100% но, ни өчен но. моны куйганнар, мин башыма да Әйдә, килмәде бит. менә хәт ашап карагыз зинһар өчен, әйме? Әйе. әйдә. Әйе. Кызларныкы кызларныкын булсын. Башта кызларны Но карыйбыз. аларныкы принципы барыбер дөресрәк кебек, әйме? Әйе. Ну, ләкин барыбер дөрес түгел, Винарис. Юк. Безнең Но аста аларның бәрәңге, өстә аста бәрәңге. бәрәңге, өстә дә бәрәңге. Тәмлеме? Тәмле. Шеф-повар тәмле дигәч, тәмледер инде. Винарис менә безнеке. Хәзер сезнекеләр. Әйдә, безнекен, безнекен, безнекен. Син давай аккуратно, бездә мин бик 150 кило, если что. Бер утырсам, беләсезме? Так. Так. Безнең ите бераз катырак киткән булсаң, Әйе. шунда итен кидеребрәк җибәргәнбезме? Юк. Ага. Юктыр ич дим. Ә без тоз салырга оныттык. Юк, мин салдым. Юк, юк, юк. Икесе дә тәмле. Тәмлеме? Да, тәмле. Ничек алай була инде? Без тәмлерәк бит инде. Ләкин Һәм мин үзем ашап карыйм әле башта. Ай, Винарис. Ай дип әйтмә, ай булмаса йолдыз бар дип. Әйдә, әйдә, әйдә. Ну, Винарис ашый инде ул, ну ярата инде ул ашарга. Ничавамы? Ничава. Ә безнеке? Тукта. Безнеке вообще. Безнеке нәрсә? Әйдә, әйдә, әйдә. Винарис. Хәзер. Хәзер Әйдә. суганын Бу бит чүпләсен. ресторатор. Җәмәгать кемнәр белми, безнең Суганны Винарис чүплим әле. ресторатор. Ну, син әйтәсең. Не в обиду сказано, безнең более насыщенныйрак. Әй, инде, әйдә. Ярар, шеф повар әйтә хәзер, әйдә. Бүген ризык буенча тип тигез. Тип тигез. Ну, ә, Эй, уен. безнеке, безнеке, безнеке. Икегездән бит Тукта әле, тукта, уеннар буенча, Тигез түгел. Ну, ярар. уеннар буенча ике балл Лилиядә. Вау. Әйе, әйе. Шулай булгач, Алайса, алайса. Лилия Хамитова җиңүче. Кызлар победа бездә. Ярар. Җиңү бездә. Минәхәт, сезгә бик зур рәхмәт. Әйе. Саны озатыйк әле, саубуллашып сезнең белән, әйе, бик зур рәхмәт. Күрешербез әле. Ну, кызлар нәрсә? Котлыйбыз инде. Ничек инде котлыйбыз? Шулай котларга кирәк. Әлеге шәп табаны Лилия Хамитова сезгә бүләк итә. Рәхмәт бик зур. Мин инде вәгъдә бирәм. Шушы табада тәмле-тәмле ризыклар әзерләп, Винарис кайгырма бергә ашыйбыз. Винарисны сыйларга. Мин Винарисны сыйлыйм инде ничек. Я, җәзаны укыгыз инде, мә, Ләйсән, Бир әле, укы. бир, бир. Әйдә, укыйк әле Лилия. Егетләрне нинди җәза Рупа. көтәм икән? Да. Бер минут эчендә 3 апельсин чистартырга. А! Менә апельсиннар әзер. Бу бик яхшы, бу бик яхшы. Җәза, мин мондый җәзаны Бер минут яратам, бер эчендә. минут эчендә. Бик җиңел Бик җәза. чәчрәтмичә, бик пычранмыйча. Син апельсин чистартырга Пычак бармы? Юк, пычаксыз. Ә, до. Әйе. Теш белән чистартасызмы, кул Сиңа беләнме? ирне миңа берәү, яме? Бер минут эчендә. Киттекме, Сиңа егетләр? ярдәм. Әзерме? Бер, 2, ике, өч. 3. Дам, дам, дам. И туган тел, ин матур тел, әткәм-әнкәмнең теле, дөньяда күп нәрсә белде. Мин чәчәк бик авыр Туган тел, Барма әле, вакыт, барма әле. Кызлар җырлагыз безгә. Ярдәм итегез Әйдәгез, инде. әйдә, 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 әйдә. Була әле, өлгерәсез. Эх, сезнең маникюр бездә булса. Өлгерәсез. Картаясы килми иштә. Винарис булдырасың бит син, син әле. Мәхәббәттән янам киям, чәчләргә шал төшә дә. Эй, эй, эй. Җитмешемдә сиксәнем дә, узарга Әйдә, Винарис. язсын безгә. Тизрәк, тизрәк, тизрәк. Оҗмах матур дисәләр дә, китәсе килми. Чәчрәтмә инде бөтен җиргә. Яшик әле бу җирдә, дип Булдырдың. Булдымы? Әйдә. Да. Булды. Все, все, все. Булды. 50 секунд. 50 секунд. Өлгердек. Әлеге витаминлы апельсинлы нотада бүгенге тапшыруыбыз ахырына якынлашты бит, дуслар. Әйе, беренчедән бик зур рәхмәт әйтәсем килә ТНВ каналына, ТНВ каналында эшләүче операторларга, режиссерларга һәм Ләйсән белән Булатка. Рәхмәт. Әй, молодцы, шу хәтле сезнең белән рәхәт булды бүген. Сезгә бик зур рәхмәтләребезне әйтеп, саулык, сәламәтлек телибез. Әйе, һәм гаилә бәхете теләп калабыз сезгә гаилә елда һәм гомумән киләсе тормышларыгызда, дуслар, сезнең белән саубуллашабыз. Кызган Казан тапшыруы ахырына якынлашты. Сау булыгыз. Сау булыгыз. Хуш.